Хөрмәтле тамашачыбыз, концерт вакытында кесә телефоннарыгызны сүндереп яки тавышсыз режимга куйсагыз, калган тамашачыларга һәм артистларга зур ихтирам күрсәтерсез. Сезгә бүгенге тамашадан ләззәт алып, күңелле ял итүегезне телибез. Рәхмәт.
Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе нәфис сүз осталарының татар сүзе дигән республика күләм бәйгесен игълан итә. Бәйге шигырь, мәсәл, проза укудан гыйбарәт. Нәтиҗәләр 2021 елның 21 февралендә халыкара туган тел көнендә филармониядә гала концертта ясала. Tatar sözü. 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 Abdua tukai tuganti. Tuganti ima turti etkem enkemnin teyi. Niyada kopleşebildi. Şimdi tugandır arkala. İngene bu tür bilen etken bisip de kilagan andar etkiler buye etken hikaye silagan itugandır. Her vakitte yerden men bilesine hiçkineden anlaşırken soğuğum koyulmayın. İtugandır. Sinde bulan in elik tılkandıgan yara kağıl deyip uzun hem etkemden xuda. Dünyada ilk imatu umina kuanıyor. Dünyada ilk imatu umina kuanıyor. Kuantında yaşının kuanıyor. Tuğan il diye sözü de hekemnin tuğan tilde. İlk izgeç hislerimle min tuğan tilde unatam. Şuna göre tuğan tilde hürmetli min yaratam. Ey kardeşim, bir hacetsiz kayşak, telini şunday bozup siliysin. İl kulağın hurlap, halkının ruhun rencitemin demiysin. Miskinlenme, baqi ömür kilgen til baylığın itme kadirsiz. Bir oylasan, ilahi bit, izgi, kişi eytken avaz, her bir söz. Hiç mertebe tugil tuğan tilde jin ışına qarab sileşu. Kışlı, gurur sileş kirek iken hakim tiller tırsın künleşip. İrinmesin tuğan tilinin asıl baylıkların aşarga. Biz vayımsız bulsak, şit yat sözler hazinenni ezer basarga. Ana tilini vatıp bozup silep, kişiliğine tüşabit. Kurama dil yaman şir bulup, yana buğunlarga kuşabit. Küp tillerini bilu yaxşı şıgıl. Tuğan tilin ugi kalmasa, janın salıp etken sözün senin aşa balan anlasa. Mağlum, dünya kütü zaman için faydalırak tiller var da. Tek şunысы hak. Fakat tuğan tilde iman ine kişi canına. Kileşeknin başı bugüngide. Nindi şatlık, kartlık gününde anıkların sana rahmet etse, matur itip tuğan tilinde.
Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Исәнмесез, кадерле дуслар. Мәгълүм булганча, 2021 ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Ә инде 21 февраль халыкара туган тел көне. Шул уңайдан бездә икеләтә бәйрәм. Халыкара туган тел көнендә нәфис сүз осталарының татар сүзе республика күләм бәйгесе җиңүчеләрен игълан итү һәм бүләкләү тантанасы. Гала концерт. Бәйрәм белән, кадерле дуслар. Сәхнәдә профессор, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Фуат Галимулла улы Галимуллин. Рәхим итегез. Рәхим итегез, Фуат әфәнде. Хөрмәтле Фуат әфәнде, без
профессионаллар номинациясындагы җиңүчеләргә дипломнар тапшыруыгызны, тәбрикләвегезне сорыйбыз. Birinci урын Фәннур Мөхәммәтҗанов, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры. Җиттереп барат Казанга туп-туры китем кара. Чаптыра атларны күчер сукала. Икенче урын Идел Кыямов, Анна Каренина иммерсив театры актеры. Йөргән җирләрен кала, йөргән җирләр берни түгел, туган үскән ил бала. Йөргән җирләр берни түгел. Üçüncü урын Мәдинә Гайнуллина, Татарстанның ат казанган артисты Әлмәт Татар дәүләт драма театрыннан. Менә алар безнең профессионаллар, шун күңелдән тәбрик итәбез сезне. Алкышлар, алкышлар тонмый, хөрмәтле тамашачылар. Уңышларыгыз дәвамлы булсын. Хөрмәтле дуслар, Идел белән Фәннурның бүген спектакле, шуңа күрә без инде алкышлар белән аларны театрларына озатабыз. Уңышлар сезгә, егетләр, ә инде Мәдинә Гайнуллинаның чыгышын без әле һичшиксез күрербез. Егетләрнең чыгышларына да караш ташлау мөмкинлеге булыр. Фуат абый, хәзер инде сездән бер бүләк, бәйрәм өстенә бәйрәм, ям өстенә ям дигәндәй остазлар фикере. Бүген шундый зур эшкә йомгак ясыйбыз. Мәгълүм булганча 4000-гә якын катнашучы булды. Без аларны ничек тыңлап, бәяләп бетерербез дип башта бераз сагаеп та калган идек. Ләкин тыңлый башлагач, алар берсе артыннан икенчесе шул кадәр матур туган телебезне белеп, бөтен нечкәлекләрен, хасиятләрен җиренә җиткереп укый башлагач, ләззәтләнеп, бер ай буе шушы филармониягә эшкә йөргәндә йөреп, тәки тыңлап бетердек. Һәм менә иң соңгы этапка 31 катнашучы калды. Алары инде ничәнче урынны алуларына карамастан, барысы да җиңүчеләр. Сызыла гармун тавышы уйнаучысы кем икән? Я берәр абзый кешеме, я бер яшь егет микән? Айның ак нурлары төшә тәрәзә төпләренә. Гармун тавышына кушылып, җыр шаулап күтәрелә, җыр оша, җыр канатлана, җыр тәрәзәгә чиртә. Керфек очларына кунган йокыны алып китә. Уята гармун тавышы оп-олы агайларны, уеннан арып йоклаган кичкенә малайларны, уята ул киленнәрнең хәтерләтеп яшь чагын. Уйнасын иде гармунчы, тагын, тагын, тагын. Беркемнең кәефе китми гармунчы егетләргә. Җыр тыңлыйбыз, шигырь тыңлыйбыз, йокы качмас, төн бар, тагын иртәгә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Фуат әфәнде. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Әзиләр композициясе.
Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле егетләре. Хәзер birinci kategoriya, yani 10 yaşga qadargi jinguvchilarni sahnaga chaqiramiz. Әлбәттә, кайнар алкышлар астында. Birinci kategoriya буенча 10 яшькә кадәрге җиңүчеләрне игълан итү һәм аларга дипломнар тапшыру өчен сәхнәгә Татар сүзе бәйгесенең оештыру комитеты рәисе Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Кадим Назир улы Нуруллинны чакырабыз. Рәхим итегез. Татар сүзе бик мәгънәле. Шулай итеп, җиңүчеләребез һәм бик бай телләрнең берсе, шуңа күрә татар теле безнең Рәсәй киңлекләрендә генә түгел, дөнья буйлап та бик танылган телләрнең берсе. Шигырь номинациясендә беренче урын Дилә Сибагатуллина. Икенче урын Сәва. Икенче урын Нәргизә Хәбибрахманова. Бу категориядә шигырь номинациясендә 3-нче урын Сәйдә Хәсәнова. Махсус приз Дилә Хисамова. Айрым-айрым фотога төштек. Инде барлык җиңүчеләр белән бергә Кадим Назирович сезнең янда фотога төшсәләр бик күркәм булыр дип уйлыйбыз. Сезнең алкышлар астында Бераз гына кысыла, оеша төшик. Бергәрәк. Шулай итеп, мәсәл номинациясына күчәбез. Беренче урын Мәрьям Закиева. Мәсәл номинациясендә 3-нче урын Нәфисә Ибраһимова. Елмайып бер фотога төш инде Нәфисә. Әлеге алкышлар синең өчен. Проза номинациясына күчәбез. Беренче урын Нәргизә Сабирҗанова. Проза номинациясендә 2-нче урын Зилия Әскәрова. Проза номинациясендә 3-нче урын Раил Мәрданов. Шулай ук бу балаларны сәхнәгә әзерләгән тәрбияче һәм укытучыларга да рәхмәт хатлары тапшырыла. Галия Юсупова. Рамиль Саляхов. Зөһрә Касымова. Рушания Гафиятуллина. Фәнзия Төхфәтуллина. Алкышлар куәтлерәк, җәмәгать куәтлерәк.
Бүләкләр һәрберсе үз ясен тапты. Менә хәзер инде тагын бер күмәк фотога төшергә мөмкинлек бар. Әлбәттә, кайнар алкышлар астында. Biraz гына оеша төшик. Кадим Назирчан, якынрак килегез. Менә безнең нәни җиңүчеләребез. Милләтебезнең, телебезнең киләчәге алар кулында, хөрмәтле тамашачылар. Дөрестән дә киләчәктә дә матур шигырьләр, мәсьәләләр, хикәяләр сөйләүне дәвам итегез. Уңышлар сезгә, балалар. Әле бүләкләр моның белән генә тәмамланмый. Безнең нәни дусларыбызга йомшак аюлар да бүләк ителә. Чәчәк бәйләмнәре, диплом һәм әлбәттә вәгъдә ителгәнчә сертификатлар. Кечкенә җиңүчеләребезгә уңышлар теләп, без аларны залыбызга озатабыз. Фатыйма әфәнде, сезгә дә бик зур рәхмәт. Уңышлар юлдаш булсын. Һәм әлбәттә инде киләчәктә дә әйткәнебезчә бу балалардан яңа уңышлар, яңа казанышлар көтеп калабыз. Бу инде Резидә бик хаклы рәвештә әйттегез, безнең киләчәгебез. Ә хәзер инде җиңүчеләрнең чыгышларын карарбыз. Günlerinin dibirinde, bokşanın nek türünde, usip çıkan bir kubak, günün kuzine korap, bir gün deşmegen kilir, bir gün şeşmegen kilir, kilmişe kubak bulup, usken ul bokşa tulup, kebisteler, şolkanlar, bunlarga şok katkanlar, ekkavak sunlu elsiz Huaman Turga urveli, şolkanlı ötte kıyarını tap gide, gitti bende yırmeli, şolay urmeli turgaş, yeş olmagaş kajide, mıyıklarım bitirede, kavse buyla bildirde, oba ula diyolmagaş, min biteli yeş oğaş, Usip güne kilişim, bu senin niyetken işin. Şovlama seni kubak, bek ırgına kurap, tavuşlanmasın berde, memurun türde. Hem şunda kırın yotup, olmağaşını yılatıp, Usip başlı bir saman, sorayıp bik duyaman, kırsağın kınge koyup, ey Usip bu, ey Usip, yaşamağay bışara, tamam sığılıp düşe. Bu olmağaşını kızganıp, kıyarlar süz kotalar, dış yürge diversizne, kıyrığından tortalar. Kurşe, ni kılanasın, olmağaşını korasin, evul mıyığında bırmay. Evulga bileşip de durmay, min bit kıyaş kırdaşı de, bakşanın kıyaşı de. Şulay deyip dağım bu, öskürek urmeliyim dese, kinet boşa eğlenip, jirge metelip düşe. Hem yarıla şort iten, jirler titrep gide. Yamanı yaman küte, ekiyet de şunda bite. Marinur şehirden kayttı. Onu kurgeç, oğul meşleri barsıda ah itti. Üzü yavukan şırağa bükündü mü ne? Üstündeki gülmegi şalvarı yırtılıp tütkenenin bitken. Jitmese neşkekne muyunna nazik şalvar bilen kalay çıkan takkan bulgan. Marinur, ne çıksın şehirde şep yaşadın mı? Dip sıradandan Mıravgali isimli dokşıraylı meşe.
Әйе, шул хәтлешеп яшәдем. Искиткеч, дип җавап кайтарды ул. Һәм баш бармаган югары тырпайтты. Ашау ничексең калада? Диде Мияубикә. Ризыклар һаманда талонга гынамы? Ашау байларша, көн сайын балык тозлысы кипкәне, шулпада пешкәне. Чыканнар, бармы шәһәрдә? Диде Мирагали, төкеркләрен кешкә йотып. Көн сайын ашадамаларны каклаганнар, кыздырганнар. Шәһәрдә дә яшәргә була икән алайса. Әлбәттә, әле ничек кенә яшәп була. Көн сайын сөт эчтем. Сыерныкын, кәҗәнекен, күгәрченекен, каймакларны әйтәсе дә юк. Авыл мәчләре телләрен чыгарып иреннәрен ялманып алдылар. Шәһәр инде, хәер шау түгел, диде Маринур. Авыл мәчләренең берсенең дә шәһәрдә булганнары юк иде шул. Шуңа күрә алар бердәм күрсенеп куйдылар. Шәһәр оҗмаху, диде Маринур, үзе шаккатып тыңлаучыларга күңеле тагын да булып. Шул вакыт Мияугөл исемле мәче каяндыр зур тәлинкәгә салып сөт алып килде. Маринурның авызыннан сулар килә башлады. Дөресен генә әйткәндә, диде ул, минем күптән җүнләп ашаган эшкән юк инде. Авыл мәчләре тәмләп сөт чумыру белән мәшгуль иделәр. Алар Маринурның ошбу сүзләрен ишетмәделәр. Бер үгез көн буенча сөреп сабан, авылга кайтып килә кичкә табан. Үгезнең мөгезенә кунып килгән, бу чибенгә бер танышы очраган. Танышы шул вакытта моны күрде. Килә бу сабан сөргән үгез белән, күземә күренмәдең көн буенча. Каян кайтып киләсең син дип сораган. Теге чибен моңа карап, эреләнеп, зурланып, тамак кырып бирде җавап. Көн буе сабан сырып, арып киләм. Вакытсыз йөрмәле бимазалап. Сөйләшсәң чибен төсле кеше белән, мактаныр эшләмәгән эше белән. Көн күргән кешеләр күп бу дөньяда, чибен кебек башкаларның кеше белән. Резеда Валиева, ялгыз кешек. Бу буш бакча. Алачыкның ишегенә язак салган. Шыгырдамый әүвәлгечә, җил капкада тынып калган. Тәрәзәләр кадакланган. Алачыктан тавыш килми. Ничә көннәр инде менә, аннан бер сүз ишетелми. Бакчада шунты яман су, шунты моңсу, шунты суык. Җилләр генә уйный һаман, сар яфракларына куып. Тәпиенә башын салып, ята кешек уйга талып. Күзләреннән аккан яшьләр борынына төшкән тамып. Җир ялангач, тамагым аш. Ничә көннәр көтәм инде, көз дә үтә әкрен генә, усал кыш та җитә инде. Алар шундай дус булдылар, җәй буе бергә тордылар. Алар шундай тату иде, дөнья ямьле, матур иде. Менә монда кыяр үсте,
Монда гөлләр чәчәк атты. Бу урында ул һәр көнне иртән дустын көтеп ятты. Алар гел икәү йөрделәр, ялынмыйча бүтәннәргә. Уйнадылар, йөгерә-йөгерә су сиптеләр төтәлләргә. Әй күңелле, рәхәт иде. Урманнарга барулары, хуш исле җир җиләкләре, ак гөмбәләр табулары. Ул куанып көлә иде, йөгереп аңа килә иде. Ул һәр вакыт дускайның күңелен аңлый белә иде. Ник аңламый хәзер генә? Күпме көтте инде менә. Ул бит аны сыйпап сөйде. Сине көт, мин килермен диде. Нигә һаман килми икән? Мин көткәнне белмим икән. Җир ялангач, тамагым аш, авыр икән ул булмагач. Тәпиенә башын салып, ята шулай уйга талып. Күзләреннән аккан яшьләр барынына төшкән тамып. Карлар ява килеп китеп, җилләр исә усал итеп. Бушап калган зур бакчада, салкын кышта нәни көчек. Татар халкының телгә, сүзгә мөнәсәбәте аның мәкалләрендә, акыл хәзинәсендә дә ачык чабыла. 6-да белгән ана телең, 60-та онытылмас. Иң татлы тел, туган тел, анаң сөйләп торган тел. Уйның күрке тел, телнең күрке сүз. Акыллы сүз алтыннан кыйбат. Белмәенчә сөйләгәнче, белгәннең сүзен тыңлау яхшы. Сүзе акның йөзе ак. Сүзең кыска булсын, кулың оста булсын. Дөрес сүзгә җавап юк. Мин кем булып туар идем икән? Тумаган да булсам, кеше булып. Бәлки бер кош, шул кош кунар тирәк. Язгы ташкын, буран, я болыт. Йолдыз булмам, алар җирдән ерак. Бәлки яшен? Юк, ул бик куркыныч. Бәпкәүлән, анда чык тамчысы. Миңа калса, булар бик тыныч. Бер сүз булып туар идем бәлки, моңа кадәр бер кем ишетмәгән. Телдән телгә күчеп йөри торган, шым саумаслык, җанны ишетмәгән. Мин җыр булып туар идем җирдә, ялый-ялый тыңлый торган булып, ялый-ялый җырлый торган булып, яшәр идем күңелләргә тулып. Табыннарда берсе башлаганда, икенчесе дәвам итерлек. Кайгылардан арындырыр чара, туңган күңелләргә үтәрлек. Яшәсеннәр мине җырлый-җырлый, биек тауның түбәсенә менеп. Кеше туа җирдә, җыр да туа,
кеше кидә. Әҗер мәңгелек. Айттым сиңа, дускай. Тик аяқсыз. Кил, қаушама. Күліп қаршыла. Дұшман кисті минем аяғымны. Тіс шөкмеген үшін қаршыны. Йықты да ул мені білән шөктірдім бит. Дейіп шатланды. Қурықты өзі көріп, аяқсыз да минем үре тұрып басқанны. Жир ярсыды көріп минем қанны. Тал тирәкләр елап башырды. Анам кебек мине туған жирем. Үзе тотып, қолдан бастырды. Яралы да 15 оқшы білән. Шарпышырлық күшлі бүгін біз. Білсін дұшман. Қолсыз, аяқсыз да тіс шүгәшә кіші түгіл біз. Bir аяққа түгіл, 100 аяққа. Bir қарышын да бирмәм жиремнің. Илні бирсәм, исән аяқ білән, нинди жерге басып йөрермен. Қайттым сиңа, дускай. Аяқсыз деп, қаршы алма мине күрсініп. Намус бүтін, йөрәк кірсіз қайтты. Шул түгелме? Иңшін кішілік. Кең урамны тар итеп, біз театрға киттік. Якын булган шарасы, жеу генә барасы. Гади театр түгел, Курчак театрына. Төсле утлар балкыган, мөгҗизалар кырына. Театрның ишеген елмайып кем ачтысың? Буратино бит инде. Тотып алган ашкышын кеше белән сарыкта чыккан безнең каршыга. Төрле курчаклар килеп тора барысы да. Бармакларын турпайтып, бүйеп йөри шүрәле. Алтын тарак шәшендә су анасын күрәле. Аюлар да, бүреләр дә тирәбездә йөриләр. Этләре дә бик юаш, тешләмиләр, өрмиләр. Хуш киләсез балалар, хәзер башлыйбыз диләр. Бергә бик зур эш эшләп ташлыйбыз диләр. Сукты тылсым сәгате. Утырды кереп залга. Серле пәрдә артыннан курчаклар чыкты яңа. Ондан нәрсә булганын? Юк, сөйләп тормыйм булганын. Үзең күреп кайт. Сезгә әйтәм. Барма театрга барганын. Әйдәгез.
Qadrli dostlar, sahnəyə Tatar sözü bəygisində ikinci kateqoriyada, yəni 11 yaşdan 17 yaşgacha qatnaşıcılarını həm jеңүүчеләрне çağırabız. Jеңүүчеләргә diplomlarını topşıralar. Jüri rəisi orunbasarı, Tataristan Respublikası Fənlər Akademiyasının Tatar Ensiklopediyası həm Төбәкне Өйрәнү Institutu direktoru, Tataristan Respublikası Fənlər Akademiyasının haqiqi əgzası, Tataristan Respublikasının at qazanğan fən işliklisi İskəndər Ayaz ulu Gilajov Hem Tataristan Respublikası Yazıcılar Birliği Reisi, Tataristan Respublikasının at kazanğan sənğət işliklisi Danil Habibrahman ulu Salihov. Rəhim etiniz səhnəmiz türünə. Biz sizden ikinci kategoriyada жеңүү яулаған катнашучыларны котлауыгызны сорыйбыз. Шулай итеп, дөрес, шигърият номинациясында беренче урын Фазлыев Тимур. Тимурны biz бүтенебез жюри әгъзалары тыңлаган сайын йыладык. Зур уңышлар аңа. Аның сәнгатенә, осталыгына. Шулай ук шигърият номинациясында беренче урын Айзат Хайруллин. Şiiriyat nominasyasında ikinci урын Данис Хисматуллин. Şulay ук şiir nominasyasında ikinci урын Ayrat Шамс. Hem elbette fotosüret istelikkem. Şiiriyat nominasyasında bu kategoriyada 3. урын Rayaz Salahatdinov. Şulay ук 3. урын Камиля Ганиева. Ең қызықлысы мәсәл номинациясында 3. урын берілі Айсылу Абдуллинаға. Alkışlarını kızganasız kadirli dostlar. Proza nominasyasına koşabız. 3. урын Alsu Valiyeva. Bu kategoriyada şulay uq qatnaşıcılarının pedagoglarına, ustazlarına, жетекчиләренә дә рәхмәт хатлары тапшырыла. Alsu Hayrullina. Күренекле педагог Габдрауф Нуриев. Tenzile Hafizova.
Рәүфә Латыпова. Лилия Гыйлажиева. Cəmiyyət bu iş bir qatlaulu xidmət, şuna görə alqışlarını qızğanmayıq hələ. Венера Шәйдуллина. Hem şolay uq tağın bir ustaz pedagog Rafiz Salahiddinov. O'qituvchilarga bek zo'r rahmat. Jüri a'zolariga şolay rahmat bildiramiz. Hem umumiy foto surat. Tig'izlanibroq, qisilibroq basit jamoat. Obyektiv qasayar uchun. Sizning qarshingizda ikinchi kategoriyada jenguvchilar, ya'ni 11 yoshdan 17 yoshga qadar bo'lgan jenguvchilarimiz. Bek zo'r rahmat sizga. Rahmat sizga. Qaynar alqishlar ostida sizni zolimizga uzatamiz. O'ngishlar nasib bo'lsin sizga. Alдағы күннәрдә дә яңа катнашучыларны әзерләрсез, үстерерсез дип өметләнеп калабыз. Бәйрәмебезне исә Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле дәвам итә. Оек баш дип исемләнгән бию.
Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Әфәрин кызлар! Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле кызлары. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең бәйрәм кичәсе дәвам итә. Игътибар, тарихи факт. Беренче татар сүзе бәйгесенә 3955 гариза кабул ителде. Казанда, Татарстанда, Россиянең төрле төбәкләрендә, якын һәм ерак чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез үзләренең аудио һәм видео язмаларын татар сүзе бәйгесенә тәкъдим иттеләр. Һәм шушы тәкъдим ителгән язмаларның иң уңышлыларын сайлап алу бер дә җиңел булмады. Һәм бу авыр, җаваплы, титаник хезмәт әлбәттә жюри җилкәсенә төште. Хөрмәтле дуслар, сезне жюри әгъзалары белән таныштырабыз. Жюри рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең хакыйкый әгъзасы, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе лауреаты Искәндәр Аяз улы Гыйләҗев. Минем өчен татар сүзе әлбәттә бик якын сүз. Минем өчен бу сүздә бигрәк тә зур җаваплылык ята. Һәм җаваплылык ул бик хәзерге көндә кирәк бер сыйфат кеше өчен. Бары тик җаваплы кеше генә үзенә, үзенең тормышына, гаиләсенә, милләтенә, иленә дөрес карый ала. Жюринең җаваплы сәркәтибе. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты аппараты Мәдәният һәм Татарстан Республикасы халыклары телләрен үстерү идарәсенең Татарстан Республикасы халыклары телләрен үстерү секторы мөдире, шагыйрь, драматург Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Рүзәл Фәиз улы Мөхәммәтшин. Татар сүзе бик тирән, бик төпле, бик нигезле, бик яңгыравык, аның тавышы, авазы офыкларга бәрелә. Һәм аны урынына һәм вакытына карап, чын йөрәктән, я пышылдап, я кычкырып, вазгыятына карап, ләкин һичшиксез чын күңелдән, чын йөрәктән ихлас җанлар итә. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе, драматург, прозаик, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Данил Хабибрахман улы Салихов. Татар сүзе büyük сүз. Dünya телләре арасында 14-нче тел. Шуңа күрә дә мин татар дип, олой итеп, рәхәтләнеп, күкрәгемне киереп, тирән сулыш алып, мин татар дип әйтерлек сүз. Казан Федераль университеты профессоры, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Фуат Галимулла улы Галимуллин. Татар сүзе бик тирән мәгънәле сүз. Ул безнең татар халкының җанын, күңелен, узганын, бүгенгесен, киләчәген билгели торган бик тирән мәгънәле сүз.
Шуңа күрә аны зур итеп, тирән итеп, яратып, татар сүзе дип әйтәбез дә. Шагыйрә, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илсөяр Вазих кызы Ихсанова Гарипова. Татар сүзе бик юморы, бик тирән мәгънәле һәм аны чын күңеленнән, йөрәгеннән чыгарып әйтергә кирәк. Шул вакытта башкаларның йөрәгенә барып җитәчәк. Я, Илдар әфәнде, үзебезне әйтер вакыт җитте. Яңа гасыр телерадио компаниясе алып баручысы, манзара тапшыруының баш мөхәррире, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Әгъләметдин улы Кыямов. Татар сүзе ул кылычтан үткән, кылдан нечкә һәм әнкәй йөрәге кебек йомшак булырга тиеш. Кыскалыкта осталык. Кәрим Тинчур исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты, Муса Җәлил исемендәге Республика премиясе лауреаты, Казан театр училищесының сәхнә теле укытучысы Резидә Нурислам кызы Сәләхова. Татар сүзе ул иң беренче чиратта кадерле сүз. Ул кадерле, ул газиз. Һәм аны әлбәттә пафос белән әйтеп була. Татар сүзе дияргә була. Ләкин шәхсән минем өчен ул кадерле, изге, әнкәй кебек йомшак татар сүзе. Жюри рәисе Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының һәм Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Россия Федерациясының атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты профессор Айдар Фәтхрахман улы Фәйзрахманов. Сүз һәр вакытта иясе белән йөри. Татар сүзе татарның үзе шикелле булырга тиеш, ул төгәл дә булырга тиеш, аның сөйләве дә матур булырга тиеш, аның хисе дә матур булырга тиеш, һәм иң мөһиме ул дөрес булырга тиеш, һәм бик ерак ишетелергә тиеш. Менә нинди булырга тиеш? Хаклы булырга тиеш татар сүзе. Айдар Фәтхрахманович, сүз сезгә, рәхим итегез. Мөхтәрәм тамашачылар, милләттәшләр газиз. Менә бу жюри алдына чыгып сүз әйтү дә шул кадәр җаваплы. Күреп торасыз нинди шәхесләр басып тора. Бу безнең халкыбызның тел өлкәсендә аның иҗадын, тарихын саклаучы, әйдәп баручы шәхесләрбез. Бер гөр китереп кул чабыйк әле аларга. Икемеңдә 21 ел президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миниханов тарафыннан туган телләр елы һәм шул ук вакытны халыкара дуслык елы итеп игълан ителгән иде. Шушы мәнфәгатьтә шулай ук президентыбыз каршында татар телен саклау, аны үстерү мәсьәләләре буенча комиссия оешты. Бу комиссияның рәисе Марат Готов улы Ахмәтов ул безнең арада бүген залда утыра. Аңа гөр китереп, кул чабып, менә шушы татар сүзе дигән бәйгене гамәлгә кую өчен алкышлап алабыз. Шулай ук Айрат Ринат улы Зарипов алкышлыйбыз. Әйдәп баручыларыбыз безнең. Инде кадерле дуслар, безнең комиссиябызга килгәндә, без менә безне шушы татар сүзе бөтенебезне берләштерде. Без бер сулышта, бөтенебез бер фикердә булып, 4955 язманы башыннан азакка кадәр күңелебез аша үткәреп, аларның иң асылларын сәнгать тәләпкәдә туры килгән. Әдәби тәләпкәдә турып килгәннәрен бүген сезнең каршыгызга, сезнең ихтиярыгызга, сезнең күңел алдыгызга һәм сезнең күңел халатыгызга китердек.
Bu elbette жеңіл bulmadı. Şunun için men sizning isimden mine şuşu muhterem kişilerimizge, Fuat abiga, men alarni abi deb gene jirim. Donil abiga, Ruzel abiga, İskender abiga, İldar abiga rahmet bildirip, iki motor şahsımızga İlsiyer bilan Rijidaga Şaşak beylemleri, Jigitler isminden rahim etiniz. Onlarga rahmat aytib, o'rinlarini azab qolamiz. Rahmat har biringizga. Frontқа кетушілер орман бұрылышында көзден жоғалдылар. Олар кеткен yoqqa тузан бұлытығына көтеріліп қалды. Затушы қаршық-қыршықлар, хатын-қызлар, яулық шитлері білән көзләрін сірті-сірті мұңайып қалған урамнарға, тықырықларға себілділер. Шул шағында ауыл шетіндегі зәңгәр қапқалы үйден яшкіне бір ир білән, яшкіне бір хатын қыз гірләшіп шақты. Бәкірдім, сыңға қоласың шылқыншық жығыр тезірек. Ашықтырма Сафура. Ойнарға кетмейм, фронтқа кетем, ишітсін құлаған қарап қына жүрт тракторны. Әгәр дә алай-бұлай ватылан ите қолса, карбюратор белән магнитоға тағылма, аларына синең баш жетмәс. Бригадирға күрсәтерсең, бар инде бар. Бір жерге ките башасаң, карбюратор магнито деп, тіңкәмә тиесең чистый. Тіліңә салынма инде жин хатыны. Әгәр дә алай-бұлай эшләтсәң, қайтқаш, құруны қырақтым бебек, қатымышты. Бәкір қолындағы қопшығын қолтық астына қыстырып, ауыл башына қадар югірді де, артына бұрылып, хатынына йыдырып көрсәтті. Подшипникларны ритме! Кетушілер кетіп атына үмкін ұзды мекен, юк мекен, ауыл білән фронт арасында іш пішмақлы хатлар ери башлады. Күннәрден бір күнні тракторшы Бәкірден де хат келіп түшті. Сәлемсіз илахы юптым башланған, һәм шулай ук илахы юптым тәмамланған иде аның хаты. Мин хөрмәт шәбиргән исвишәләрне кыдрат басуында калдырганмын ахыры. Хәтереңдәме? Син миңа ашарга алып килгән идең. Елга буенда учак ягып, шәй кайнаттың. Ә мин исвишәләрне чистартып утырдым. Син шунда сихырчы кебек минем муеныма килеп асылынып, зәңгәр бәбәкләрең белән күзләремне бұрауладың. Исвишәләремнең қолымнан ничек төшеп киткәнен үзем дә сизми калганмы. Бу хатны алгач ук барып эзлә. Эш вакытында сырпалана торган гадәтеңнән биздерәм әле мин сине кайткач. Сафура җиделе лампа яктысында шәмәхә карандаш кисәген иренендә чылата-чылата Бәкренә җавап хаты язып җибәрде. Кылшариф басуын сөреп бетердек. Эсмишәләреңне таптым, тутыкканнар. Әйбереңне кая очрады шунда ташлыйсың да, оннары кешене гаеплисең. Акупта мылтыгыңны онтып калдыра күрмә инде тагын. Ул
Чыганыкларны жондырмый гына алып булмыймысың, а? Машиналар җитешмәй. Аяк башлар җибәрәм. Катырып бетермә, аягыңны җуып җир. Бәкер озак кына дәшми торды. Әмма һич көтмәгәндә, язгы матур көннәрнең берсендә аңа бу юлы 4 пычмаклы хат китереп тоттырдылар. Соңгы көннәрне малай баршы басты бит, Трактор ни хәлдә, трактор. Кичә төшемдә бригадир Хөрмәтшаны күрәм. Ул әйтә, трактор, хәтле тракторны хатын кызга шанып тапшыралармы инде дия. Ну караны Сафура, әгәр дә алай-булай эшләтсәң, рәтлегенә җир. Ремонтлаганда карбюратор белән магнитога бригадирдан башка урынма. Калшарып басуы ташлы. Пылугарыңны кисәтеп кой, үзең дә авыз ачып җиремә. Сафура көне сәгате белән Бәкеренә җавап хаты язып җибәрде. Сугышуыңны бел. Юга кылың белән кешегә акыл өйрәтеп маташма, яме? Хәтереңдәмесең? Трактор начар тарта. Трактор керосинны күп бетерә дип зарлануларың. Карбюратор белән магнитоны кили белмәгәнсең шул җан кисәгем. Трактор сәгать кебек эшли хәзер. Бер юлы 2 сабан тагып җирим. Бәкер озак кына дәшми торды. Инде аның турында хәбәрсез югалган дип тә сөйләштергәләделәр. Бу хәбәрне ишеткәч, Сафура кулын гына селтәде. Эй, югалыр, шигән арбасыннан төшеп калган нәстәкәй бит ул, югалтырсың аны. Чыннан да югалмаган икән Бәкер. Аның соңгы хаты Берлиннан килеп төште. Сафура тракторның тузаннарын сөрткәлидер, җиңелүе турында Гитлердан белешмә яздырып алам да, кайтырга чыгам дип 3-4 авыз сүз генә язган иде ул. Сугыш бетеп, 40-50 көн узды микән, юк микән, Сафура дөбер шатыр тракторы белән чыгып барганда, чак кына бер солдатны бәреп якмый калды. Аякларын айырып юл уртасына басканда, авызын җырып тик тора. Түшендә орден медальләр ялтырый. Сафура тракторын туктатып, кулларын йыдрыклап, җиргә сикереп төште. Нәрсә трактор астына керәсең? Монда кайтып үләргәме? Бәкер! Сине шукынчык! Сафура! Жин хатыны! Эбеу, мыек үстереп кайткан булган берәү. Кара, кем була? Аялмый да. Кемнән уялыйм? Сафурам дип, тирә ягына каранып алды Бәкер. Тирә якта берәү дә юк иде. Тик бер-ике адым читтәрәк ир белән хатынның кавышуына шатлангандай, тигез тавыш белән трактор гына тыкылдап тора иде. Гөлчәчәк Камалиева. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сәхнәгә 3нче категория җиңүчеләрен, ягъни 18 яшьтән өлкәнрәк катнашучыларны чакырабыз. Алкышларыгызны ишетмибез, хөрмәтле тамашачылар. Рәхим итегез, кадерле җиңүчеләребез.
сәхнәдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе, татар сүзе бәйгесен гамәлгә куючы Марат Гытыф улы Әхмәтов. Рәхим итегез. Biz Marat Gotovичтан Татар сөзе бәйгесенең 3-нче категориясендә җиңүчеләргә дипломнар тапшырып, алар белән фотога төшүен үтенәбез. Рәхим итегез. Димәк, шигърият номинациясендә беренче урын Тамшыгөл Сәләхова. Һәм шулай ук фотосурәт. Икенче урын Эльвира Камалетдинова. Шигърият номинациясендә 3-нче урын Гүзәл Сибагатова. Мәсәл номинациясендә беренче урын Илдар Дин Мөхәммәтов. Мәсәл номинациясендә 2-нче урын Гүзәл Шакирова. Мәсәл номинациясендә 3-нче урын Дилбәр Гайнуллина. Проза номинациясендә 1-нче урын Рания Усманова. Проза номинациясендә 2-нче урын Гөлчәчәк Камалиева. Проза номинациясендә 3-нче урын Фуат Захриев. Гомуми фотога бер төшеп алсак, бергә фотога төшеп алсак, мен әйтәм Марат аби белән. Мөхтәрәм җәмәгать, әле башта менә бер үземә кушылган вазифаны үтим әле. Безнең һәр барчабызны сокландырып, Тимур Фазлыев дигән 14 яшьлек егетебез чыгыш ясады бит. Менә безнең бүгенге бәйрәм кунакларының берсе игелекле иганәчебез исемен әйтмәскә кушты. Бу Тимур дигән егетебезгә үзе йөри торган электр коляскасы бүләге тигәлде, ягъни шундый тәкъдим кертте. Һәм ул без ул бик теләп бу тәкъдимне кабул иттек һәм бу җегеткә якын арада аның үзенә ошый торган иң яхшы шундый бер үзе йөри торган андый тәгәрмәчләй бер барып җитәр йөне. Исән сау була күрсен, менә ничек бит әле бит аңа тормыш белән көрәшергә кирәк. Аның өстенә шигърият белән, иҗат белән ничек шөгыльләнә. Менә кем ул? Менә нинди көчле ул безнең татар халкы. Бик зур рәхмәт. Тимур, менә котлыйбыз сине. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Хөрмәтле тамашачылар, газиз милләттәшләр, президентыбыз каршындагы менә татар телен
саклау үстерү мәсьәләләре буенча комиссия эшчәнлеге кысаларында без инде милләттәшләребез күңелендә туган телебезгә рухи ихтыяҗ бераз сүрелә баруына игътибар итеп һәм менә шушы рухи бушлыкны берникадәр тутырырга тырышып бик күп чаралар күрәбез һәм бик күп очрашулар үткәрдек, эзләнәбез һәм шушы максаттан менә безнең инде дистәләгән бәйгеләр, конкурс, грантлар барлыкка килде. Без республикабызның бик күп төрле мәдәният оешмалары, матбугат чаралары белән уртак проектлар булдырдык һәм киләчәктә дә без бу эшне дәвам итәчәкбез һәм инде менә бүгенге без сезнең белән шаһит булган татар сүзе бәйгесе ул безнең менә игълан ителгән хәмәлдәге иң отышлы һәм иң колачлы безнең бәйгеләрнең берсе һәм бу очракта без бу бәйге белән бик уңдык һәм бик оттык дип саныйм һәм менә без искиткеч матур чыгышлар карадык сезнең белән. Инде әйтеп үткәнчә 4000-гә якын шундый игътибарлы булган милләттәшләребез бар икән, димәк татар теленең киләчәге өметле дигән сүз. Милләтебез, халкыбыз, телебез яши. Инде без сезнең белән һәр яшәгән көнебезне менә бүгенге көнгә кебек туган тел көне кебек итеп яшик әле. Шулай булса, илебез, көнебез киләчәктә дә бәхетле булыр. Бәйрәм белән барыгызны да. Һәм инде бер яңадан белдерү, тормыш бит туктамый, бәйге дәвам итәргә тиеш. Инде безнең филармония җитәкчеләре әле үткәргән бәйге белән дә җафа чиктек дип әйтмәсләр дип уйлыйм, түзәрләр. Без якын арада аның билгеләмәсен инде безнең җитәкчелек халыкка җиткерер. Яңадан шушындый бер бәлки тематик эчтәлеге башкачарак булган бер алар инде автор башкаручылар дип әйтәләр. Бер матур зур бәйгегә яңадан башлангыч бирәбез. Җиңүчеләр белән фотосурәт, бераз оешыбрак, Марат Готовичка якынрак басыгыз. Барыгыз да сыйсын өчен. Бик күркәм тарихи мизгел. Хөрмәтле җиңүчеләребезне без инде залыбызга озатабыз. Бәйрәмнәр белән. Марат әфәнде, сезне тагын тоткарлыйбыз. Әле сәхнәдә китмәгез зинһар. Менә бу йортның хуҗасы, Татар филармониясе, Абдулла Тукай исемендәге филармония директоры, мәдәни проектларның башында торган флагман егетләребезнең берсе, замана менеджеры Кадим Назирович Нуруллинга мактаулы исем бирелә. Татарстан Республикасы президенты указы нигезендә мәдәниятне һәм сәнгатьне үстерүгә зур өлеш кертүе һәм нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры Кадим Назир улы Нуруллинга бирелде. Дәвамлы булсын, Кадим Назирович. Хөрмәтле җәмәгать, Аллаһның рәхмәте яусын. Менә нинди матур көн. Әле бу мондый бәхет кемгә татый торгандыр. Үзенең эшләгән йортында шушындый мәртәбәле Марат Утыш сезгә шулай ук Аллаһның рәхмәте яусын. Айрат Инат сезгә Аллаһның рәхмәте яусын. Дәүләтебезгә, Рөстәм Нургалиевка һәм шушындый без бай шушы балалар белән шушындый әйберләр уздыра алабыз икән. Без бай халык, без булган халык. Biz киләчәкле халык. Рәхмәт сезгә, барыгызга да исән булыгыз. Амин. Үзегезгә зур рәхмәт, уңышлар. Күп гасырлы тирән тарихында күп сыналды татар баласы. Сугыш елларында, әсирлектә, төрмәләрдә фашист палачы башын чапканда да үзебезчә җырлап үлде татар уллары. Җырлап үлгән татар улларының бүген яшәп яткан уллары. Телегезне кемнәр алыштырды? Җырыгызны кемнәр урлады?
Күшләп шуқындырған заманда да шуқынмаған иде тілебіз. Хәзір нинди шайтан құтыртасың, тіләп шуқынабыз үзебез. Күкрәк сөтедәй, саф ана телен алыштырдык мама теленә. Ни урысча, ни татарча белмәс, имгәтелгән буын тилерә. Алар белми телнең матурлыгын, алар белми милләт кадерен. Алар белми мирас, варислыкны, ата-бабаларның каберен. Һәм алардан калган васиятны укый белми бахыр балалар. Милләтеннән язган ши наданнар һәм сукырлар. Кая баралар? Кояшның күзенә керә язып очкан кошларга да өстән карап торырлык таулар безнең якта. Алып гәүдәле нугай, шушаклы кара тау, кайтавазлар иле мәтәвеш. Ул тауларга күтәрелгәндә йөрәк кага. Йөрәк канат кага. Яңгыр гөрелтесе йырынтыларын сикереп чыга-чыга, кәҗә сукмакларын аралый-аралый йөгерешкән озын торыклы йылгыр кылганнарга тотынып, ниһаять тау башына менеп җитәсең дә, борылып аска карарга кыймый торасың. Борылуың була. Меңләгән үлән исен, болын һәм болыт дымын, ком һәм кояш эссесен сеңдергән сихәтле, куе, тыгыз җил тыңга килеп каплана. Кірпіклерні идеріп күзні юмдыра. Түймәләрні үзәрдәй булып киім эшләренә тулыша. Тау башында җилкән син. Җәяүле җилкән. Кірпікләріңні түбән идергән җилне җиңеп күзләріңне ачсаң, манзара. Ак буендағы иянкілерінің күперінкі ябалдашларында көміш суланып тирбәлүче офык, син тауға күтәрелгән арада күз угадашырлык җирләргә күчеп тә өлгергән. Еракта күгелҗемләнеп торучы таулар өстенә менеп баскан. Күрәсеңме, күгелҗем таулар өстенә биек чатыр корып куйганнар. Көтү кебек сибелгән авылларның һәммәсе дә күренерлек урында калыккан көтүче чатыр ул. Чатыр тау. Ике арада ил кадәр ил сыярлык үзәннәр үзәне. Бер офыкны икенче офыкка ялгап, бихисап әрәмәләрне, утрау-утрау болыннарны урый-урый аккан ак елгасы. Аның як-ягында авыллар. Әнә сул офыкта иске һәм яңа сөендек. Бераз килеп иске һәм яңа сарлы, каршыда иске һәм яңа саскүл, ары китеп күктәкә һәм куштирәк. Уң офыкта иске һәм яңа тымытык. Акның көмеш тасмасына парлап тагылган шулпыларсыз туган ягым авыллары. Әгәр далада тусам, туган ягым мөгаен үз биеклегемнән күргән кадәре белән генә шикләнер иде. Куак башларына кырын яткан офык, калачын җәеп, күз адашырлык киңлекләргә йөгереп китә алыр иде микән? Чокыр-чокырлы җирдә үстем. Гөрелтә су сыман чокыр төбенә җыелган авылымны үз тустаганымны гына күрә алыр идем. Урал тауының далага аргылган дулкыны өстендә җәяүле җилкән булып басып торам. Һәр күзәнәгемә тулышкан җилдә шулпылар шыңы. Акның көмеш тасмасына парлап тагылган шулпылар зеңгелдәве.
Bir gün kilip, Arıslan kiyik filge zor derece birip, onu üz yanına algan. Hem bu haber urmanga bik tiz taralgan. Mine şulay etip onda, kar urmanda, bu turda süz kozgalgan. Yenesi fil, Arıslanga, niye bilen yarı yalgan. Matur desen matur tugel, süzge de hiç tapkır tugel. Eytigişçi kıyafetin, sın kilbetin, yürüşlerin, turuşların, hılıkların, bəhəs kıza jenliklerinin arasında. Eğer de, di tülkü şunda silke birip kıyırık kayın. Şunday matur, kıyırık bulsan hayvanda, gajaplanmaz idim bulay zorlağanga. Ya bulmasa sılukayım, dedi ayuş olçağına. Tırnakları bulsa iken şunday ütken. Gajaplanmaz idi hiç kim. Tırnağı yok ikenligi sır tügülle. Kazık tişler şep bulganga miken elle. Şunday sırau kuyaugiz. Bik şep miken elle mügüz. Biriniz de bilmediniz. Dedi işek şapıldatıp kulakların. Eydi birim mi dostlarım, niye bilen yaradı ol Arıslan'a? Hem irişti şunday danğa. Kulakları zor bulganğa. Kayşak şulay, başkalarga tübep süzni. Maktap jiberemiz yalgış, özübizni. Zor rahmet.
Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Хөрмәтле тамашачылар, гала концертның беренче бүлеге ахырына якынлашты. Икенче бүлектә дә сез конкурсантларның иң күркәм, иң әйбәт чыгышларын карарсыз. Әлегә 15 минутлык тәнәфес.
Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе нәфис сүз осталарының татар сүз дигән республика күләм бәйгесен игълан итә. Бәйге шигырь, мәсәл, проза укудан гыйбарәт. Нәтиҗәләр 2021 елның 21 февралендә халыкара туган тел көнендә филармониядә гала концертта ясала. Жырлары. Сіз шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хаккыгыз. Сездә минем бүтән тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә онытылырмын. Яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем. Җырым белән җиңдем дошманны. Алдый алмас мине түбән ләззәт. Вак тормышның чуар пәрдәсе. Шигъремдәге чынлык, ут һәм сөю, яшәүемнең бүтән мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк тугры калыр. Шигъремдәге изге антына бар җырымны илгә багышладым. Гомремне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын. Җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына башны тоткан килеш ясала. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомрем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар. Җыр булып. Җирләргә киткән кошлар сыңар, ак болытлар еракка, үз-үземне тыеп кына торам, очар идем мин дә
kalmasa. Başışımda bulutlar yüze, yankır miken elle, kor miken canlı yaralavşı kup dünyada, canlı davalavşı var miken. Ak bulutunu yoldaş iter idim, hallermini alar anlasa, şul bulutlar bilen gider idim, doğan üsken jirler kalmasa, şul bulutlar bilen gider idim, doğan üsken jirler kalmasa. Şiğanlar, ak yoluklu hakbalar, ak düğünşüklerge düynep soğuluq alıp qaytalar. Dünya көрген appalar, oturmuş giyişken appalar, şiylek qaqşıyğan appalar, sülgü şikken appalar. Yükke şeşegi şiğanlar, ak yoluklu hakbalar, ak düğünşüklerge düynep soğuluq alıp qaytalar. Yükke şeşegi şiğanlar, ak yoluklu hakbalar, ak düğünşüklerge düynep soğuluq alıp qaytalar. Şeşegin tansıqlap şəyişir qışlar jildə, nindidir bir bəxtin balqı qiyafət yüzlərində, satlı kişi əvriləvl yaşavının bizəginə. Yükə şəşəgi şiğanlar, ak yolaqlı haqlalar, ak düyünşüklərgə düynəb sağlıq alıb qaytalar. Yükə şəşəgi şiğanlar, ak yolaqlı haqlalar, ak düyünşüklərgə düynəb sağlıq alıb qaytalar. Şiğanlar, ak yolaqlı happalar, ak düyünşüklərgə düynəb sağlıq alıb qaytalar. Yükke şəşəgi şiğanlar, ak yolaqlı happalar, ak düyünşüklərgə düynəb
саулық алып қайталар. Юкка шәшәгі шиғандар, ақ яулықлы аппалар, ақты үйіншіктерге түйініп саулық алып қайталар. Min yaşı Qamşılap xatirin kisarlik. Köklerini kökretip inelem. Ey dünya, Bəğirin isenmi? Min buran, aqlıqqa kömerge mataшу, turmuşnun qoraсын. Yok, şafağıfığı tügel ol. Kulsuzum bu yaşav hem ulem arası. Min tağ, min şunday taptın tav. Təşmimən. Tınlıq ol gururlıq asılda. İnanam, Sirekler tuyacak yüreğe tibuğun tabanı astında. Min urman, koyun daymen de jilden hem tun jirden sığılgan, bөгülgen, sınmağan. Tirende tamırlar, tarmaklı, hem yıllar, mangayga uyulgan sırlarda. Min dingiz, yarına sıymışa dolauşı, Köpminin jan zarın tınlauşı. Şuna mı yazmışnın ne gözü şekilli min tuzla. Min tuzla, min tuzla, min aşı. Min yangır, şifalı. Jir şatnap yarılgan şağında yarasın yamauşı. Yaşıllık sutuna urlauşı yaşav, min yaşavның yangası. Min kıyaş pişirip, işinde jan barın isine düşürüp yanışı. Yaşav Пысқу һәм шушу geldim. Yaşaul geldirlev һәм ашу. Min tuzan. Біртік. Һәм менә бір күнне Ізімді болмаған шикілі бұ жерде жойылыр исімім һәм тілім. Жойылыр бір түкләп жойылған сөз дәмі. Ағайып кімдесің? Сендәмі, мендәмі, илдәмі? Мен жауап табалмам, әй, янам, от болып. Юк, яқшырақ демейм мен өзімні.
Ни бары ішінде шартлардай зур вулкан йөртүче, бөтенләй башкача бер кеше. Әйтерсең мин бүре, көтүдән аерым йөрүче мин кеше. Габгади, бик көчле, бик көчсез, тау төсле, җир төсле, су төсле, ут төсле бер кеше. Яңгырда, давылда, кояшта, җанында мин тере бер кеше. Үзендә бер галәм йөртүче, дөньяны ак-кара итүче, мәңгелек яшәеш көтүче һәм яшәп туймыйча китүче бер кеше. Тик кеше.
Я сузепкана, я бекешкана. Кики-ку, кики-ку, ана кушала, ашка адайша. Кики-ку, кики-ку. Başaga kidik. Aşıga, aşıga. Kiki-ku, kiki-ku. Eniyim, dineni giyiyorsam, enimin ayırsam. Bitvelanım kaynam, akuvalı, yap-yapasa. Konfette kivetur, kuşakta sen kimeniyimne aldırdık kuşakla. Min живалка йотам, ин живалка йотам, ин лавка да йотам, живалмы янготып, болдын ягатыватам. Живамда туған жыны зулым мин, біз бұ жылда дусам туған, вә хәтіянап жылым мин. Қонаққа кетті Батхаддин. Әбисіне еріп күніде түгіл. Тоғылы бұқты ерлік. Келіп те кіруі болды. Тобыны көруі болды. Ұттай башлады стәлден. Дәмлерек бар нәрсені. Оғыз білән икі арада олмалар керіп тұра. Бірсін башлый, бірсін ташлый, бірсін кеміріп тұра. Тегірмәнні тарта тұра. Харакет орта тұра. Ошо машинасы міне. Онан қаптыр, лаптыр. Қапты йотты. Инді тұқтап бір тікәлсе, құрсоқлары барабан. Шнурларын бәйлейм дейіп, ботинкаға қораған. Әмме бәйлей олмаған. Тумалаған барабан. Тобынарын білдіріп, шулай кіші күлдіріп, олпан, тілпен шоқ-шоғатлап, Фәтхаддин қайтып кеткен. Шуатлығы ішіне сыймай, шүнкі онда ұрым біткен. Булмағандар монды малай, юқтыр. Шоқмағандар ол гіл қунаққа, лоптыр. Сысмағандар ол гіл тобынан, қоптыр. Мен бұл қалыны білмәгенмін, юқтыр. Суытқыштан алып салқын сүт ішме, тыңламадым, іштім. Кешке, тілім қимылды күшке, тундырманы салқын сүтні, мешғыл бигрек яратам. Шыңға іштамам шіше, үйде ауырып ятам. Ник салқымыны яратмай, мимитаны яратам. Нигелні ширләте, оңлы ялмым бош ватам. Сәбәбім білген диябай, қырымда қабатлай. Әни сөзін тыңламайсын, шыңға күрә яратмай. Сіздің карбит шорлатқаныңыз бар ма? Жоқ му не? Хей, карбитта шорлатмағаш, ол малай болып жүрмем дәме. Соң,
Moşna parkında tulup yatay şu нәрсе. Şunu şişege solasın da, şişesini su bilen tutırıp, boşun büklep koyasın. İşteki karbin ullem deyip şıyıldı. Sızgıra, pışkıra da. Bir zaman baba. Atam bombam bir yakta dursun vallahi. Yarar, şorlatkanız bulmağaç, ul turu da söylemeyim. Vafa turuna söyleyeyim sizge. Vafa bilen ikimiz de 5'ke kuştuk bu yıl. 5. sınıflar zorlar indi olar. Bizni de şulay deyip sindirip, 1. tapkır kolhoz barangisini olurga çıkarıp jiberdiler. Basuğa kelip jitsek, oltın şişkinler mini, berenginin köpliginden көз orta başladı hatta. Vafa bilen yanaşa bastık. Minip şırayını şırık pomidor kibek sıtılın görgeç, Vafa көз kıstı. Ne? Bula aytarlar onu. Şulay deydi de Vafa, 4 berengini ukşası bilen жерге batırıp, bir berengini şilekke salıp, olga otladı. Şok kattım. 2 ayağı hem 2 kolu bir yılı şunda usta işli bunun. Boş bilen berengi tapta bulsa, on sığında kutka jiberer idi. Sınıftaşlardan şok yolga gittik de, çileklerini koplap, üstüne oturduk. Senin temeke torkanın var mı? Deyip sırada ufak kisekkine. Yok dedim. Korap kol. Sonundan küvreti sırasalar vafa demezsin. Üzüm bildim dersin. Ne? Bula aytarlar onu. Vafa kuşu birazdan olabuta sobağı sındır oldu da içine kurulan berengi yaprağı hem biraz toprak tuturdu. Kisesinden çırpı olup ıstağına kobuzdu da olabutanı 1-2 suğurup kuruk yutkırırga tutundu. Burasına boşuna binip jitkeç, Vafa yine bir kızı uylap taptı. Hazır traktör orbasına binebiz, deyip pışıldadı müyün kulakka. Nige binebizimiz onda? Soң tulgan şilekler olup dururga indi. Üzlergine olalımlar mı ni? Tintek. Orızlar biznikiler, heydi. 5 minuttan biz pıtı orbasında idik indi. Min yigre türlü oklak şilekler olup duram. Vafa sona baram. Düşkü yolga tuktağında min de Vafadan көп нәрсе özleştirip ilgirgen idim. Meselen, bir oşuk ağızının şilegin traktör orbasının yoluna koyasın da, köpşek onu joylap kına toptap gide. Şileg urnununa yossa kolay kisegigine kola. Yeyse yıraktan turup, biresinin mangayna uğuk berenge beresin. Düşkü yolda ufak sesinden oktoş çıkardı. Karbit. Razvedkaga bargan partizanlar kebek 2 ulga boyuna düşüp gittik. Kofil dermekşiydi. Vafa yertmedi. Okutuşu galak dedi. Yol boyundağı bir iski şişege su tuturup karbitini şunda tındırdık da başına oğaş bıkıtıp koyduk. 10 minut uzdu. 15. Şortlamay. Sızırgan çığıldagan toşta yok. Ne? Bula aytarga kerek onu. Deyip Vafa şeni bulgata başlagan idi. Mollay baba! Vafa ön kulun marlığa ora biri hazır. Avırta di. Ne? Bula aytarlar onu. Deyip kulun baba bilen boynuna asık koydum eli. Olay jölürak iş. Şulay mı?
Menemeni, buğdunanım, iyisileri, soğu, nizibe, ha babanın, usanisi boğu, basısıp kimyeninin, neyet, kırıpısın, imatu, emikeyin, bütün dosavın kusin. Suyan kızım seni, doğru kızım seni. Ölümde boğulgun, çoktan zırhım seni. Donlar topuk sada, yine daha çıkınızım. Unga sandaki kızım, yok koyun doğruzum. Hili belli bel, ey baby. Borun zaman, kulağın dipir baba. İş bolası bulğan, işisi de molay. Tik uzara alar, da tuturmağan ağır. Birsin haman, su kan, urlağın ağır. Baba yeğitken, şolay ayrım yaşasağız, hiç uyuşmasağız, hem birleşmesağız, düşman sizni jingil sındırır da taşlar, örnek alağız mene, Sibirkiden yeşiller. Jingu beyler, yol sayın beyler, İkmir kolmuyoruz. Şınkanın yeni beyler, İken tegin olmuyoruz. Babamlarının bu yakı, şunlar kaderlerimizde. İlmadır beyler, Muhammed, Utav ili bizde. Jingu kine bilen sesine kutluyu başın kumulden. Tabiret de şatlığından şal şeşekler kumulden. Савы шақта оқытқанда мені халфа, рахмет аңғар. Үйретті бір яқшы нәрсе. Субханалла деп әйту тиіш дейді, бір мән яңа ғана туған айны көрсе. Оны шол заманнан бірлі айның тұлғанына, һәм де көпшәк түсі алтын тұлғанына, қарап көңілім менім қайғыран қала. Диям шында, субханалла, субханалла. Бу әйтуім қайғыр менім ғадет кіне, бу бір тірлі болған дини әдәп кіне. Бір уақытым бар. Шын көңілімнен оқим мұны, халифәм. Яусын сиңа хаман рәхмәт кіне. Менә нәрсә? Күрәм бәғзен сөйгәнемне, көннәр, төннәр ғышқы бірлән кигәнемне, халифә шунда минем телем тутлыгалыр, эшкә кушам тагын шулык белгәнемне. Тулган айга охшаш, йөзе башаның, яңа тулган айга охшаш кашаның, карап күңелем минем хайран кала диям, шунда субханалла, субханалла. Әгәр күрсә шул матурны, хайны диннәр? Гади генә кытбет диннәр, шәмсет диннәр. Субханалла дию кайдалыргасың, укымаганалар. Бер нәрсә белмиләр әйе. Әгәр хәлфә миндә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем алар кеби. Мин гыйрфансыз. Ай-ай, бигрәк матур, шокынган кыз. Алға күн шығышыннан, оңға күн ортасыннан, артқа күн батышыннан, солға түн ортасын аша. Архон Енеси язмаларынан. Мин киткәч тә әлләни үзгәрмәс. Мин киткәч тә сезгә калачак. Ақтарылып бұлыт киләчәк тә, ойып явашак. Мин киткәч тә әлләни үзгәрмәс. Татар халқы сыйыр савашак,
һәм вакытлы түрәләре аның иман шартын тартып алачак. Мин тәгәрәп үскән үзәннәрнең уртасыннан инеш агачак. Шул инешне бетерергә үчегеп, Мәскәү тагын канун табачак. Бушлат кигән татар балалары шуны үтәп хәлдән таячак. Уйламагыз, мондагылар безне аяр диеп, аямаячак. Үз телләрен белмәс малайлары калдырачак безне таякка. Шундый хәлдә милләт ничек инде тәпи китсен, бассын аякка. Бауырларга, бөйерләргә сауды, баш миенә каннар савачак. Архон инесейдән калган язма күрсәткәнчә, 4 як калачак. Шундый чагы бүген яшәешнең, шундый чагы бүген дөньяның. Күпме телләр, күпме илләр, әнә кыйбла итеп яши 4 ягын. Заман кырыс, заман үз дигәнчә, бер кавемне аямаячак. Бу түрәләр кырсак мәнфәгатен үтәячәкләр дә, таячак. Үпкәләдем диеп, үпкә сынып, авыз ачып, татар калачак. Һәм 4 ягы кыйбла булганнарны бер заманда аямаячак. Шыгырым тулы комиссия өстәл түрі. Тәхетендә хөкем йөртә тинтәк бүре, сул ягында йоклый аюын тәскире, бөгелә сыгыла төлке йөри, алтын тире. Шул вакытта барча кышкырт тынып калды, җиддиләрдән җиддирәк эш башланды. Беркетмәдә рәсми сүздә пәйда булды. Ник ошамый безгә Сандугачның җыры? Сандугачның буе кыска, җыры озын, гармония кайдамында, диде кызгын. Сайравында аның нинди мәгънә булсын? Диапазон дигәнендә яшен суксын. Зәңгәр күктә бездә ясыл кышлар барда, вак төякләр нигә кирәк? Диде карга. Әйтте төлке. Күңел бозып, жыр-жырларга, эш пышырып, йөрмәсен ул бу урамда. Аю әйтте үзен бик белдекле санап. Аяк барда, Сандугачка нигә канат? Йөрсен әле безнең кебекләргә карап, куакларда үскән җимешләрне санап. Шыгардылар кырыс итеп карарны бик. Сандугачның җыры шиксез зарарлы дип. Тормышта да мондый хәлләр еш очрый бит. Бер остадан 100 сәләтсез йөри көлеп. Құдайны күрдім. Чымда. Бұтавай сұрау бере. Негәдей ғұмыр етәсің, қатынсыз нейсіз гіне. Бұяғың бәлкі сеніңдей бағылыдыр фақир білән. Оптимистлар шағына Құдайға жауап берем. Фақир нем әйтем керексе шамалар литфон табай. Жылмай Алла. Но сенді билләғи ғаман сауды. Көрәп ішті, миңа Алла. Сигарат жоқтығында. Пионерда, комсомолда hamda башқа түгілге кабинет айбәт Құдайның. Музыка ойнап тұра. Нұғайын Жихановны қыдыр, дүбірде шатырғына. Біләм мен, сенің тігіңді жердәгін қиялғына. Әбенім қызлар, көрерсің барсы да реал мұна. Кино йылдызлар шекілі жер қызы шәп болса да, жүрәгі бет кішірікі абсолютный пустата. Сиңады Құдай фатирны ұжмақтан өзім берем. Ваннасы, газы, суы әм 70 хур қызы білән. Бір өзіме 70 ау ме? 70 ау.
Кытымышты. Я Құдай кіртмә мені демеш баққа, пожалуйста. Қаужама, еңелік таныш көр құрның түсін несін. Шақырып кетірді Құдай, 70-нің біріншесін. Голливуд йылдызларының ең шәбі шекіллісін. Келді құр. Нәк стиля көп әдепсіз екен фақыр. Олланың өзі янында папирустарда кәфір. О, құрмаса құрның ярайсы. Іштәлік яғы ләкин, шулай да мұна мен әйтәм, сөйләтіп сынап бар. Мен аңа, Михал, тәти қыз, дегеш, ширқанып қына айтты бұл. Я татарский белмәс. Құдай мен әйтәм, құрың біздің шәбілмей екен. Нешлермін дейм, мен бит бары дейм, татарша ижат едім. Сен мені зинғар Құдай дейм, Қозанға қайтарсана. Жер қызы вузда оқиған бейі татаршада, туқайыны оқи алырлық түгіл дә білімнәрі. Әлиф баврас түзелсе оқида білір әлі. Тирге шалла, алайса бар, йұртсыз яша дурак. Білмей ол, білмей, туған ел, туған тел менің тұрап. Қәрли Алла, алайса бар, жерде яша имгәк. Әміңа, тілім юқ екен. Үшмақың неге керек? Ей туған тіл, ей матур тіл, әткәм, әнкәмнің тілі. Көкте де көп нәрсе көрдім. Сен туған тіл арқылы, сен туған тіл арқылы. Yer kubul, diller kubul, diller kubul,
Кадерле дуслар, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе оештырган татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның беренче Татар сүзе республика күләм бәйгесе җиңүчеләренең гала концерты тәмам. Татар сүзе конкурсының гомере озын булсын. Татар сүзе бәйгесендә катнашырга теләп, аудио һәм видео язмаларын юллаган һәрбер нәфис сүз остасына, нәни балаларга, аларны өйрәтүче әти-әниләргә, тәрбиячеләргә, укытучыларга чын күңелебездән олы рәхмәтебезне юллыйбыз. Һәм әлбәттә инде сезгә бүгенге концертка килгән тамашачыларга да зур рәхмәт. Татар сүзе тормышыбызны бизәсен, сәхнәләрдә ешрак яңгырасын. Хөрмәтле җиңүчеләрнең барысын да сәхнәгә чакырабыз. Кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, шуның белән бүгенге кичәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Барыбыз да сау-сәламәт булыйк. Яшәсен татар теле, яшәсен татар сүзе!